Шулай итеп, кичәбезне дәвам итәбез, мөхтәрәм милләттәшләр. Рөстәм Вәлиев, тумышы белән Самара егете. Шунлыктан безнең бүгенге бәйрәмебез Казан һәм Татарстан җәмәгатьчелеге өчен генә түгел, Самарада яшәүче күп санлы мөхтәрәм милләттәшләребез өчен дә бәйрәм. Һәм бу бәйрәмнең шатлыгын уртаклашырга дип, аның мөхтәрәм якташлары килде һәм без бу шәрәфле делегацияне сәхнәгә чакырабыз. Рәхим итегез, кадерле якташлар! Кайтып та китәсең әле. Самара өлкәсеннән Самара мишәрләре, сезгә беренчедән Самара өлкәсеннән кайнар сәлам. Гафу итенәм, без инде мишәрләр булу Казанча матур сөйләп булмый. Сөйләгән юк, беренче мәртәбә менә сәхнәгә чыктык Казанга, әле мин утырдым, миннән мурашкалар бара иде. Матур сөйлиләр казанлар, матур көйләр уйныйлар. Шулай уйнап булмады инде. Инде ерак юлны якын итеп без 5 ел, 500 чакрым безгә мишәрләргә чакрым түгел, килеп тә җиттек, Аллага шөкер. Якын дустыбызның юбилеена, Рөстәм Галиевны мин инде дусты буларак 33 ел беләм. Инде мин картаеп барам, миңа тоже 50 яшь булды әле, күптән түгел, ә Рөстәм шундый ук. Мин аны беренче Казанга озаткан идем, 83 нче еллар АКШтаймы, Рөстәм, шулаймы? Вот, шул ук Рөстәм, инде мин картаеп беттем. Шуның өчен дә дә мин шатланам, что минем шундый якын дустым бар. Без Самара өлкәсендә бик горурланабыз. Сезгә дә рәхмәт, безнең якын дустыбызны шулай хөрмәтләп торасыз, картайтмыйсыз. Инде зур дустым буларак, мин үзем гармунчы буларак, Рөстәмне мин үземнең укытучым диеп саныймын. Аллага шөкер, төрле уен коралларында уйнарга өйрәтте мине. Вот. Ә Самара өлкәсендә безнең күп татар мәктәпләре бар, шунда безнең яшь нәниләр үсәләр. Рөстәм шуларга үзенең Өлешен куйды, рәхмәт Рөстәмгә. Шатланып торабыз, әле безнең Самара өлкәсеннән яшьләр килеп монда тагын да сезне куандырырлар, шул татар музыкалары. Рөстәмгә әйдәгез алкашлап алыйк. Рәхмәт аңарга Самара өлкәсеннән. Монда филармониягә күтәреп кереп булмады, ишекләре бәләкәй. Шуның өчен документын гына алып килдек. Алдашыпмы? Супра дигән зур гына телевизор үзенә, дустыбызга, Рөстәм, бу сиңа бүләк. Иптәшләр, Самарадан тагын бер тәбрикләр, Рөстәм абыйга. Сез аны танырсыз. Дорогие товарищи, дорогие гости, разрешите мне от имени Центрального комитета ЦК КПСС горячо поздравить дорогого Рустема нашего Валеева с 50-летием. В 1981 году он мне сказал, Леонид Ильич, мечтаю стать первым гармонистом Татарстана. Я сначала не поверил ему, но самарский Мишарин все-таки покорил Казань. Яшәсен гармун, яшәсен Казань, яшәсен Рөстәм Вәлиев һәм мин, ваш дорогой Леонид Ильич Брежнев. Иптәшләр, бездән моннан кечкенә генә бик тәмле бүләк. Салават. Гармон, опять же. Бу гармонда уйнап булмый инде, но Рөстәм абый булдыра ала. Ну, шунда уйнарсың, без дә уйнарбыз инде монысында. Менә Монсы булды инде аның, Рөстәмнең родной брат дип әйтәбез бит инде мишәрчә. Миңа бик һәм якын дус егет. Михаил, менә беләсеңме нәрсә, мин синең сүзләргә игътибар биреп тордым бит әле анда, әйме. Менә без 500 километр безгә мишәрләргә нипочем дип әйттең, әйме. Ансы проблема түгел сезгә, әйе. Менә проблема булырга может Рөстәмгә сез китә алмыйча интегәсез. Это да, Оля. Чыга алмыйча, әйе. Чыга алмыйча түгел, кунак кеше китми ул тиз генә. Менә проблема тудыра инде. Ярар, рәхмәт сезгә килүегезгә һәм күңелле итеп, матур итеп үз туганыгызны тәбрикләү өчен. Рәхмәт, егетләр!